Озакка китә инде ул. Менә башта ук мин Разил Исмәгыйлевичка рәхмәт әйтәсем килә. Мин турыда сөйләгәндә ул кайбер бер кеше дә күрмәгән сыйфатларны да әйтеп китте миңа. Һәм миңа хас булган бөтен кеше дә күреп тормый. Минем күңелемә ул хуш килде. Шуңа күрә мин Минем балачагым сугыш вакытында үтте. Абый белән апам мәктәптә укыйлар иде, әни фермада эшли иде. Абый белән әти фронтта, мин өйдә калам. Кышлар буе, кыш көне минем киеп чыгарга киемем юк иде. Сугыш беткәнче мин кыш көне урам күрмәдем. Өйдә утырдым. Кәҗә бәтиләре, сарык бәрәннәре бар иде. Алланың рәхмәте белән минем әниемә урыны җәннәттә булсын, ул сыерны бетермәде. Салам урлап булса да ашатып, безне теге сепарат сөтеннән булса да аермады. Чөнки маен аны хөкүмәт алып бирә иде. Шул вакытта менә Табигать балалары бит инде ул. Бәтиләр, этләр, бозаулар калам мин көннәр буе. Һәм көнне озын икәнен дә белмидер идем, җәйге чыга без урамга кышны. Тәрәзә аша урам күренми, чөнки тәрәз менә моның калынлыгы. Боз белән каткан була, аны өреп үткәндә минем балам тыныгына җитмидер инде. Шуңа күрә мин һәрвакытта да ялгызлыкка өйрәнгән кеше һәм бу тормышта да ялгыз булу сыманрак яшим. Мин гәрчә аралашучан кеше, мин яратам. Тик бер үзем яшәү миңа бер вакытта да күңелсез түгел. Кайбер кешеләр әйтә, эшләмә, нишлисең менә. Хәзер миңа бер теге интервьюда сорау биргәннәр иде, буш вакытыгызда ниләр эшлисез дип. Әйтәм, акыллы кеше белән сөйләшеп утырам. Ә кем ул дигәч, мин әйтәм, үзем. Шул мәгънәсез сүз сөйли торган гел бер сүзне бытылдап, кирәкмәгән нәрсә белән минем вакытымны алган кешегә караганда, үзем белән сөйләшеп утыру миңа күпкә күңеллерәк. Һәм мин шулай яшим дә, миңа бервакыт, беркайчан күңелсез түгел. Мин менә бакчада, там, менә общение теге Бер үзем дә яшим миңа күңелле, аннан мин бик табигать яратам. Ялгыз яшь чагымда да мин чыгып китәр, мин бәйсезлек яратам. Менә иптәшләрем бар, без дус үстек, аралашабыз, уйныйбыз. Ләкин миңа ялгызлык барыбер кирәк иде. Мин чыгып китәр идем урманга көннәр буена, ялан аяк йөрим мин. Чыгып китәм, көне буе ашарга анда биргән кеше дә юк, анда ашарга да юк иде. Мин йөрим, анда нәрсә эшлә, теге кузгалак белән, җиләк өлгергәндә җиләкме, көзен барсам чикләвек ашап, урманда җаланаяк йөрим. Миңа бурсыкка килеп чыккан булды, җанымда тора дип, бурсыкны теге ирләрнең әллә кай җире тешле икән дип, ни белән куркытканнары да бар иде. Мине тешләмәде, мин үзем дә куркып калмадым. Җыланнарга чакмады, Алланың рәхмәте, җыланнар төшереп, әлбәттә, бер вакыт ни булды, шөпшә ясып туздырырга туры килде. Нәрсә шуларга, нәрсәгә ачуым килгәндер инде. Шөпшә тузды, ярый, туздырды, куйган эшләп ташладым инде. Менә кайтканда нәрсәдер, чалбар Аларында нәрсәдер йөргән сыман йөри, бер заман теге бушлыкка килеп чыкты да, кирәкмәгән җирдә мине чаптырып калды. Шөпшәне бер мин рәнҗеткәннәрнең берсе, шуннан мин урманнан өч чакрым ничек кайтканын белсә, ыштанымны кайтып булмый. Салып кайттым, менә балаларына. Бер генә әнә шул ни булды, анысы гына яман шул булды бит. Ул инде хәл булса мин аларны туздырмыйм. Алар белән төшенчәсе белән дә мин, бигрәк тә Божан дигән мин яратам, аны алып кулыма алып сөйергә мөмкин хәтта. Менә кәртәләрем дә мин бакчада. Курыкмыйлар да, бер көнне көзен керсәм, бүлмәгә кергән, миңа да тишекләр күп инде. Ята караватка менә теге плитта кояшта рәхәтләнеп ятып ята. Курыкмый. Керпеләр яратам, бөтен кошларның бөтен гадәтләрен өйрәнеп беттем. Чөнки минем чыпчык янында, сыерчык янында бар. Барысын да күзәтеп кенә Сәнгатьтә бер вакытта да көнче түгел, менә рәхәт. Мин менә Илфир Сатышкага әйткән, мин әйтәм, тапкан син миңа 19 майда мин әйтәм. Мин бит бакча яратам. Әйтәм, аерым мин аннан кем килсен, мин дурак әле. Мин әйтәм, шундый матур айда монда килеп утырсын дип әйткән, әле давай инде килдем. Менә кыскача гына шулай тормышымны. Укыдым мин мәктәптә, тырышмадым, 2 ел минем китабым да юк иде, дәфтәрем дә юк. Язырга пара да юк иде. Теге болай корым белән эшләп китеп бара инде шунда. Минем хәтерем ләкин мин дәрестә тыңлап утырдым. Бөтен укытучыны. Укытучылар яраталар, үз сөйләгәнен сөйләсә, мин теге компьютер сыман бөтенесен кабул итә дә, мин өйдә дәресләрдә нәрсә икәнен белмәдем. Ә Мәскәүдә укыганда да анда инде конспект язып бара. Ну, конспект кыска гына инде, аны. Укып чыгам да мин бернинди проблемам да юк иде, имтихан биргәндә. Бер шундыйрак хәл булды, философиядән менә Туфан Миңнуллин безнең философиядән имтихан алып йөрде. Ул безнең укытучы профессор бик ярата иде инде. Бер вакыт нәрсә шундый тема эләкте философиядән. Мин буталдым, буталдым, буталдым. И Ходаем, укытучы ярар дигән. Отлично, Ширафиев диде. Нишләп куйды? Чөнки ул бер әйтә иде безгә. Минем ди, сезнең якларыгыз кирәк миңа ди. Миңа сезнең фикерләүгә өйрәтү минем төп бурычым диде. Әнә шул минем фикерләүне яратып, мин теге 3 өмет итеп торганда 5 куйгач мин шаккаткан идем. Туфанга шуңа күрә ул теге урыс курсында имтихан алырга керткән. Тегеләргә үзең теләгән билгеләрне куеп, туган ул куеп чыга, һәм әйтә, дөрес нормаль булгансың, дөрес шул син куйган дигән лаек билгегә. Шул бирәк хәл. Театрга килгәндә, театрга кергәч тә бик теге шау күтәрелеп килмәдем. Менә Ринат Таҗетдинов та шикелле, Ринат кемгә гөрләп китте. Мин әкрен-әкрен теге эпизод рольләргә башланганнан мин оялчан, теге зарга тиги урыслар инде. Теге мин ул хәзер дә югалмады. Хәзер дә бар. Менә беренче мәртәбә сәхнәгә без башта өстәл артында утырып шул текст белән шөгыльләнәбез инде, авторны өйрәнәбез, кая бара, нәрсә әйтергә тели автор. Шуннан сәхнәгә чыгарга була. Ул сәхнәгә чыгып йөри башлау мине эшафотка алып барган шикелле. Менә башымны кисергә алып баралармы? Шулай. Бер Фат абый Халитов бар иде, Сырмухалар артисты, аның белән бергә ябылу дигән спектакльләрне китереп бетә иде, репетиция ясый инде. Әмма Фуат абый ул елны авырды, үлем авыруы белән инде теге кылтамак чире, рак, үзе кылтамак дип йөрде алар, кылтамак диннәре үлеп китте. Шуннан беренче репетициягә чыгабыз да сәхнәдә йөрибез, ул минем әтием йөргәндә, эй, Фуат абый, мин әйтәм, шушы сәхнәгә беренче чыгулары миңа менә үлемгә барган шикелле. Эй, улым, улым диде. Мин гомер буе шулай, менә хәзер дә шулай, миңа хәзер дә куркыныч ул. Һәм шулай да, әгәр дә артист сәхнәгә куркынычы чыга икән, аның беренче көнне үк әзер була икән нәрсәсе, миңа калса ул кәсепче. Чөнки беренче чыгуда сәхнәгә бер нәрсә эндәшә булмый. Мин, мәсәлән, рольдә эшләгәндә программалар башланганчы бу урында нишләргә, бу урында нишләргә икәнен белмим, соңыннан гына. Кайбер вакыттан баштарак теге белмәгән режиссерлар шикләнеп карарга мөмкин. Соңыннан инде бераз теге әз генә шикелле килгән режиссерларга уңайсызланмый башладым, чөнки безнең режиссерлар алардан әйбәтрәк. Аларның режиссерсы алардан куркмый җиңел. Менә шундыйрак эшләр. Инде соңыннан минем беренче танылу ул Американ дигән әсәрем Тинчуринның уйнарга башлады. Мин шул Американда шаулап теге танылып уяндым инде. Шуннан соң ана мин киттем, мин популяр артистка әйләндем дигән. Мин артист икәнен белмим инде, ул үземне теге әллә ни читтән карамагач. Халык ярата, яратса нишлисең аны, ярату рәхәт. Яратмаган кешеләр дә бар, монда килгәндә дә менә кешеләр килгән, сине яраткан кешеләр. Мин әйтәм, мондый җирдә мине яраткан кеше генә кил. Бер, ике, бер дә яратмаган кешеләр бар. Килә, ансыз мөмкин түгел. Кызыксынып яратканнарына бу эшләр килеп килә. Нишләсәң дә нишлисең инде, бер нәрсә. Хатар әйтә, синең янына әйләнеп сөйләшеп ташлый күрмәгән. Мин холык шундый. Миңа патша ни, хан нәрсә, берсенә дә. Менә теләсә кем белән сөйләшеп, сездән язганнар булган. Мин теләсә кем белән генә патшалар белән дә сөйләшә алам. Мин бер нинди комплексым юк аларга караганда. Мин бай халык белән уңайсызланам мөмкин. Ә алардан бер вакытта да менә миңа килсен патша, кем Путин килсен, мин Минтимер Шәрипович белән дә сөйләшә идем. Ярый, Минтимер Шәрипович бик әйбәт сөйләшә торган кеше, аның белән сөйләшү рәхәт. Путин белән дә сөйләшер идем, бернинди һәм үз карашларым белән әйтер идем. Күп мәсьәләләр, үз фикерләрем бар, ләкин аның кайберсен теге сөйләп йөрергә ярамый торган фикерләр дә бар. Ә нишлисең? Мин яхшылыктан гына әйтәм. Шуннан менә Илфир Шапович ни бер көн шалтырата, хәл ничек икән дип шалтырата. Миңа мин бакчада хатын алган, Илфир шалтырата дип, хәл ничек? Синең турында театрга шалтыратканнар, ул үлем хәлендә. Һәм биләгән ул теләгем бергә инде. Миңа исем китми. Төрле кеше бар, билсең. Шуннан һәр бер сөйләшеп торабыз да, Ренат Тазетдинов белән бер бүлмәдә утырабыз инде. Әйтәм, яраткан кешеләр бар менә. Безнең бөтен нәрсәгә бозым эшләделәр. Аны башлады, миңа чыгасы килеп, теге миңа кияүгә чыга алмаган кеше. Башлады. Шуннан башкаларга һәм менә тулы сүзнең аркасында мин бер кемгә бер кашан начарлык эшләгәнем юк, ләкин әйтәм турысын. Нишлим? Жалланмыйм, мин әти шундый булган. Минем әтием тыныч тормышта да легендар кеше була. Сугышта да легенда була. Ул 50 немецкә бер алып кача. Ул фронт газетасында тора, газета чыккан илендә. Ни өчендер аңа 50 немец бер теле алып кайтканга герой биргәннәр, аңа юк. Чөнки холык минеке. Ул багайлы миннән дә озынрак булган, ияләгән, үзенекен эшләгән. Һәм үлә, кайчан үлә ул? Ул сугыш ветеранының Польшада Краков янында. Ул үлә һәм шунда җирләнә. Сугыш барганда үлми. Bunlar мин гөнаһлы фикер килә, шул миндә бар. Сугыш ветеранының кирәкми. Чөнки кайткач сугыш турында дөресен сөйләргә мөмкин дип үтергәннәр икән дигән миндә шик уяна. Менә ярый, мин хәзер алай сөйләргә үтермәсләр. Мин әтием белән горурланам, аның холкы булуы белән. Минем әнием бөтенләй әтиемә ошамаган иде. Бөтен кеше белән дус, бөтен кешегә ярый. Инде без Рәшит апа белән дус түгел идек директор. Нәрсәдер, ул Рәшит апа начар булганга түгел, минем холкымнан. Минем холкымнан, нәрсә инде син Рәшит апа белән нитәсең? Бик әйбәт кеше бит ул. Чыннан да, соңыннан ул директорлыктан киткәч, мин аның өендә аның турында сөйләдем һәм яхшы якларын бөтенесен әйттем. Чөнки нәрсә аның соңыннан сөйләгән, аның вакытында әйт нәрсәдер. Берсендә мин аның кабинетында утырам, яшь чак, бер көндә түгел әле Равил Шәрәфиев дигән заманда юк, танымаган, утырам кабинетында нәрсәдер ачылды дә, мин әйтәм, Рәшит апа, менә шушы үзең утырган урындык белән бәлки генә утырыр идек. Әнием бар. Әнием борчылачак дип. Шуннан соң кем мине яратсын? Мин үзем яратып, мине шулай әйткән кешене. Шуннан соң соңыннан уйлыйм да, бу бит мин әйтәм, ир кеше булган. Ул минем белән вакланып, андый вак салып йөрмәде. Мин менә шуның өчен андый кешеләрне яратам соңыннан дип, соңыннан сугып йөрү ул түгел. Кирәкле сүзне хәзер дә әйтергә була. Рушан Зиннур та миңа кайвакытта үткәрелде. Берсендә 3 көн нәрсә берлектә китә, сөйләшми. Нидән Рушан Зиннур нәрсә була? Син бит фәлән дип әйткәнсең. Рушан Зиннур син әйтәм, мин бит әйтсәм, үзең әйтәм. Кем әйтте? Менә китерегез мине каршыга. Менә очрашыйк шул кешене. Менә ай, ай, күңелемә төште диде. Менә шундыйрак холык миндә. Әйе. Сез ярату турында, тагын хөрмәт итү турында сөйләп киттегез. Танылган артистларны туган телләрендә дә яраталар, олылыйлар һәм хөрмәт итәләр икән. Сез чыккан Балык Бистәсе районында, бәлки тамашачылар белә дә торгандыр, белмәсәләр, алар өчен дә бик кызыклы информация, Равил Шәрәфи исеме белән аталган урам бар икән. Исем дигәне, Равил сүзе, ул яшь егет, язгы кояш, сәяхәтче, ил гизүче, мосафир дигән мәгънәләрне аңлата икән. Ә менә шул атап үткән билгеләмәләр арасыннан сез күбрәк кем? Мин язгы кояшны аңлата ул. Язгы кояшны. Мин чыннан да кояшлы кеше. Кояшлы кеше. Чөнки тормышка килгәч, тормышны күпме мин теге ачык күз белән караган, бер нәрсә дә күрмәгән тормышта әшәкелекләр күрә башладым. Интрига күрәм. Хәзергә инде бер юктан интрига чыгарырга яратучы кешеләр бар. Менә кояш шунда ашый, кояш китә башлый, шуннан соң сүрелә башлый, болытлар чыга башлый. Кыскасы, шул исемгә якынрак. Әйдәгез, без хәзер спектакльләрдән